Исәнмез, кадерле укучыларым. Алдагы дәрестә безнең белән күкертнең үзекләрен өйрәнгәндә кислород белән реакциясын карадык. S + O2 килеп чыга SO2. Бүгенге дәрестә безнең белән күкерт 4 оксидының һәм анардан барка килгән сульфид кислотасының үзекләрен өйрәнәчәкбез. Күкертнең физик үзекләре. Күкерт һавада янганда күкерт 4 оксиды хасил була. Бу үзенчәлекле кискен исле төссез газ. Һавадан 2 тапкырдан артыгракка авыррак. Һаваның моляр массы 29 грамм моль, ә күкерт 4 оксидының моляр массы 64 грамм моль. Суда яхшы эри, агулы. Күкерт 4 оксидын лабораториядә сульфидларга һәм гидросульфидларга кишлек кислоталар белән тәэсир итеп табалар. Натрий 2SO3 плюс 2H хлор килеп чыга 2 натрий хлор плюс H2O плюс SO2. Тәҗрибә газ сору шкафында үткәрелә. Күкерт 4 оксиды бик агулы, аның белән агуланганда симптомнар тымау, йөткерү, тамак авырту һәм авыз эчендә үзенчәлекле тәм сизеләчәк. Концентрациясе югары булганда буылу, сөйләм бозылу, йоту авырлашу һәм кысу күзәтелә. Сәнәгатьтә ничек табалар? Сәнәгатьтә сульфидларны оксидлаштырып табалар. Мәсәлән, пириттан 4 феррум S2 плюс 11 O2 килеп чыга 2 феррум 2O3 плюс 8 SO2. Химик үзекләре белән танышып бетик. Күкерт 4 оксиды кислота оксиды. Әгәр аны лакмусның шәмәхәт төстәге эремәсе аша үткәрсәң, эремә кызыл төскә керә, кислота барка килә. H2O плюс SO2 килеп чыга H2SO3. H2SO3 сульфид кислотасы тотырыксыз, ул яңадан таркала. Селтәләр белән реагирлаша. Сульфидлар һәм артыгы белән алганда гидросульфидлар барлыкка килә. 2 натрий H плюс SO2 килеп чыга натрий 2SO3 плюс H2O. Барлыкка килгән натрий сульфиты эремәсе аша күкерт 4 оксиды үткәрүен дәвам итсәк, натрий гидросульфиты барлыкка килә. Натрий 2SO3 плюс SO2 плюс H2O килеп чыга 2 натрий HSO3. Яки натрий H плюс SO2 килеп чыга натрий HSO3. Әгәр эши тузга селтә истәсәк, яңадан урта тоз табырга мөмкин. Натрий HSO3 плюс натрий H килеп чыга натрий 2SO3 плюс H2O. Эши тузга селтә кушкан вакытта кислоталылык кими, шуңа күрә урта тоз барлыкка килә. Нигез оксидлары белән реагирлаша, тоз барлыкка килә. Натрий 2O плюс SO2 килеп чыга натрий 2SO3. Натрий сульфиты. Укучылар, әлеге карап үткән реакцияләрдә күкерт 4 оксидында күкерт оксидлашу дәрәҗәсен үзгәртмәде. Күкертнең оксидлашу дәрәҗәсе күкерт 4 оксидында плюс 4 булганга күрә, ул оксидлаштыргыч та, кайтаргыч та булырга мөмкин. Алдагы реакцияләрдә безнең белән күкертнең оксидлаштыру кайтарылу реакцияләренә бәйле химик үзекләрен карап үтәчәкбез. Оксидлаштыру үзекләре буларак 2H2S плюс SO2 килеп чыга HS плюс 2H2O. Сероводородтагы күкерт минус 2-дән үзгәрә 0-га. Ул кайтаргыч булып тора. SO2-дәге күкерт плюс 4-тән үзгәрә S0-га. Ул оксидлаштыргыч булып тора. Кайтару үзлеге. Күкерт 4 оксидын борынлы су аша үткәрсәк, сульфат кислотасы һәм бромид кислоталары эремәләре барлыкка килә. SO2 плюс бром 2 плюс 2H2O килеп чыга H2SO4 плюс 2H бром. Икенче мисалны карап алыйк. Күкерт 4 оксидын калий перманганаты эремәсе аша үткәрсәк, калий сульфаты, марганец 2 сульфаты, сульфат кислотасы эремәләре барлыкка килә. 5SO2 плюс 2 калий марганец O4 плюс 2H2O килеп чыга калий 2SO4 плюс 2 марганец SO4 плюс 2H2O. Күкерт 4 оксидын кислород белән оксидлаштырып күкерт 6 оксиды табырга була. 2SO2 плюс O2 килеп чыга 2SO3. Күкертне куллану. Күкерт 4 оксиды дезинфекция һәм агарту, микробларны бетерү максатыннан яшелчә саклагычлар һәм складларны төтенләү, җиләк җимешләрне консервлау, кәгазь, салам, йон һәм мифәк агартуда кулланалар. Күкерт 4 оксиды атмосфераны пычрата торган төп газларның берсе. Атмосферага эләккән газ, су парлары һәм һавада кислород белән реакция кереп, составында сульфид һәм сульфат кислоталары булган әче эремә хасил итә. H2O плюс SO2 килеп чыга H2SO3 сульфид кислотасы. Күкерт 4 оксиды һавада кислород белән реакция кереп, күкерт 6 оксиды барка китерә. Һәм ул барка килгән күкерт 6 оксиды су белән реакция кереп, сульфат кислотасы барка китерә.
2SO3 плюс O2 келіп шыға 2SO3. H2O плюс SO3 келіп шыға H2SO4. Бұл табиғатке, кіші сәлемәтлігіне, шулай известаш һәм мәрмәрдән эшләнгән сәнгать әсәрләренә зарарлы йогынты ясый торган кислоталы яңгырларның сәбәбе булып тора. Укучылар, әйдәгез сульфид кислотасы белән танышып бетәбез. Сульфид кислотасы тотырыксыз кислота. Ул бик тиз күкердүрт оксиды һәм суга таркала. H2SO3 таркала, SO2 плюс H2O-га. Ике баскычта диссоциацияләшә. Беренче баскычта H2SO3 барка килә H+, плюс HSO3 минус. Икенче баскычта HSO3 минус диссоциацияләшә. H+, плюс SO3 2 минуска. Элек хатын-кызларның салам эшләпәләрен сульфид кислотасы белән агартканнар. Сульфид кислотасының эремәсе үсемлектән эшләнгән материалларны, йон эффект токымаларны агарта. Сульфид кислотасы ике төрле тозлар барлыкка китерә. Гидросульфидлар, мәсәлән, калий HSO3, калий гидросульфиты, һәм сульфидлар барлыкка китерә. Мәсәлән, калий 2SO3, калий сульфиты. Сульфид кислотасы тозларын танып белү өчен сульфид яки гидросульфид тозларына көчле кислоталар белән тәэсир итәләр. Калий 2SO3 плюс 2H хлор килеп чыга 2 калий хлор плюс H2O плюс SO2. Кадерле укучылар, без сезнең белән күкердүрт оксиды һәм сульфид кислотасы темасының теоретик өлешен өйрәнеп алдык. Бүгенге белемнәр сезгә киләчәктә булышыр дип ышанып калам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.